Biz bek şad sizni munda ko'ruvimizga. Biz sizning kelesini bilmadik. Menga xabar etdiler, mana shulay kelesi keldiler, bilishdiler, yo'llarni qayan kirib bo'lgan ekan deb. Men endi avul sovetdan da shaltiratib qaradim, rayonlik отдел kulturaga da shaltiratib qaradim, bir kim bir narsa bilmay. То есть bu endi sizning mana shu yigitingizning tirishligi orqasidagina shulay kelu deb angladim endi men. Shulay bo'lsa da bek zo'r rahmat sizga. Narsa uchun bizning mana bu obyekt şuşu kiyi ihtibarsız tura bu mümkünde. Bu bek zor tarihi urun, Tataristan'daki biler, Bulgar bilen bir retten şuşunday derecedeki bulgan mında şehir, şallı şehir zamanında. Bek güçlü şehir bulgan, zor şehir bulgan. Mında yılganlar uçağında tiren bulgandır indi. Bizden mında tübekten yürənişi tarihçimiz var. Men аңа шалтыратқан едім сізге әзірек мында сөйлерге тиренірек етіп енді ол кире алмайм дейді. Вақытын сөйлешмәгәч енді қазір мен кире алмайм ішінде мен дейді. Менә әгәр дә киләсе яңадан мен сезне чакырам, сөйләшеп килик. Без оештырабыз экскурсияны зуррак итеп, матуррак иттереп. Ул тарихчы монда үзе шушында казып, бик күп әйберләр өйрәнгән кеше, бик күп китаплар чыгарган кеше шушы төбәк турында. Шул ук вакытта аның үзенең өендә музее бар. Частный музей, аның бабалары бик көчле кешеләр булганнар заманда, аннар инде расплачиваться итеп, әйберләрен, мөлкәтләре таланып, сөрелгән Себергә. Менә ул кеше судлашып, кире шушы зданияларны кире кайтарды да, шушы зданиyaдан ясады музей. Аның музеенда бик шундай экспонатлар бар, хәтта ул аның әйтүе буенча Татарстан музеенда да андый экспонатлар юк. Чөнки ул үзе бөтен Татарстан буенча йөри, Себер буенча, Казакъстаннарда йөри ул. Шундай булган кеше инде. Үзе шундай йөри. Үзе менә булсын дип йөри, төбәкнең тарихын онытмасыннар дип, яшьләргә тапшырырга дип, менә шундай янып киеп йөри торган кеше инде ул. Бөтен нәрсәне үз акчасына, үз әйберенә булдырып йөри торган кеше, дәүләттән бернинди ярдәм алмыйча. Менә просто туган төбәк өчен шундай янып киеп йөри торган кеше. Менә безнең шундай кешебез бар. Менә шуңа күрә безнең монда мөмкинлек бар. Матуррак итеп оештырырга, киңрәк итеп оештырырга, сезгә күп информация бирергә. Шулай ук безнең монда бар җегетләребез, кызларыбыз, кем инде пироглар пешереп сата, шәйләрбез монда оештыра алалар. Запросто сезгә монда чәй өчен оештыра алалар. Ну, белмәдек, менә гафу итәсез, нишәтен сөйләшеп килмәгәч. Яңадан икенче килүегездә без моны әзерләнеп эшләрбез иншаллах. Алга таба. Килегез. Сезнең килүегез безгә кирәк, нәрсә өчен кирәк? Безгә менә бу зданиягә игътибарны дәүләт тарафыннан игътибарны җәлеп итеп булмасмы? Чөнки менә безнең монда юллар да юк сезне алып кергән. Менә без рәхәтләндереп сезне автобус белән алып кирик. Ләкин анда дамбаның берлеше җимерек. Аны менә без бүген быел үзара салым акчасына авыл советы белән җыелышып акча җыйдык. Үзара салым акчасына әзрәк ремонтлап куярбыз инде иншаллах. Хотя бы машиналар кирлек иттереп. Шулай ук аның территориясын чистартырга кирәк, моторларга кирәк. Менә бу әле здание безнең голова булып эшләгән Хайруллин Рауль Гарифулович дигән кеше, ул бүген көндә вафат инде. Менә ул аны төзетә башлаган бу зданиены. Ул где-то бер этаж ярым төзелде дә, шуннан соң ул эштән китте. Ул калды шулай. Бер 10 елдан артык ул шул көе торды. Менә бүгенге хәзерге хәлне әле хотя бы менә түбәсен яптык без аның. Бу инде тоже шушы Букәштән чыккан, бүген көндә Әлмәттә яшәүче безнең иганәчебез Хафизов Мансур Габдрахманович дигән кеше үзе акча биреп, менә мине ниткенде ул сорады, Рөстәм, монда мин кешеләрне белмим, син кешеләр таба дип, мин бригада кешеләр табып, менә без аның яңадан стенасын бераз күтәреп, менә шу түбәсен яптык булдыр. Инде ичмасам менә килгән кешегә күрсәтер, әз генә булса да здание кебек бар инде. Әле аның эштә түшәмнәр эшләнмәгән, идәннәр эшләнмәгән, капкалар эшләнмәгән. Менә быел инде без аның капкаларын эшләп, идәннәрен ясап куярга ниятебез бар. Ул абзый менә акча бирәм диде яңадан. Менә алга таба шулай эшләргә инде, хотя бы дәүләт тарафыннан ярдәм булмаса да, үз көчебез белән нәрсәдер моны тарихны саклап калырга кирәк. Үзебезгә өйрәнергә кирәк, аннары багларга тапшырырга кирәк. Менә шундый ниятдә яшибез. Но менә күреп торасыз инде, әле безнең монда бит инде хозяйстволар нык түгел. Бу инде колхоздан калган әйберләр, бөтенесе иске әйберләр. Но шулай булса да, иске белән эшләргә тырышабыз инде, яшәргә кирәк. Бөтен нәрсәне җимереп атып булмый, җимерү бик асат. Но булганы хотя бы сакларга кирәк. Аннан соң инде әзрәк төзү турында да уйларга кирәк. Аның өчен дәүләттән ярдәм кирәк. Аның өчен сезнең килү кирәк, дәүләткә игътибарны арттырырга кирәк менә монда. Сез куйсагыз, интернетка куйсагыз, таратсагыз менә шушы безнең объектларны реклама ясасагыз,
Һичшиксез безгә дә игътибар иншаллах булыр. Менә шуңа